Бакчаның нәкъ түрендә үсеп чыккан бер кабак көннең күзенә карап, беркем эндәшмәгән килеш, беркем чәчмәгән килеш, килмешәк кабак булып, үскән ул бакча тулып, кәбестәләр, шалканнар, боларга шаккатканнар. Ә кабак шундый әрсез, һаман түргә үрмәли, шалканны этә-төртә, кыярны таптап китә, кит монда йөрмәле. Шулай үрмәли торгач, яшь алмагачка җитә, мыекларын бетерә дә, кәүсә буйлап өлгертә. Абаула ди алмагач, мин бит әле яшь агач, үсеп кенә килешем, бу синең ни иткән эшең? Шаулама син, ди кабак, бик эре генә карап, тавышланма син бер дә, минем урын түрдә. Һәм шунда кырын ятып, алмагачны елатып, үсә башлый бер саман, сураеп бик тояман, кырсагын көнгә куеп, әй үсә бу, әй үсә, яшь алмагач бичара тәмам сыгылып төшә. Бу алмагачны кызганып, кыярлар сүз каталар, төш җиргә дигәрсезне койрыгыннан тарталар. Күрше, ни кыланасың? Алмагачны кара син, ә ул мыегын да бормый. Ә ул гәпләшеп тә тормый. Мин бит кояш кырдашы ди, бакчаның кояшы ди. Шулай диеп тагын бу өскерәк үрмәлим дисә, кинәт башы әйләнеп җиргә мәтәлеп төшә һәм ярыла, шарт итә, җирләр тетрәп китә. Яманны яман көтә, әкият тә шунда бетә.